Гомер китабымны альбом кебек карап чыгарга дип бирсәләр, яшьлек дигән 3-4 битен урлар идем. Әгәр күрсәләр, качар идем ерак җирләргә, яшьлегемне салып иргә. Ул кайдадыр бик якында калган, авылымның айлы төнендә. Фуражкасын кырын салган егет, кызын көтә тирәк төбендә. Эшкә соңлый диеп борчылмагыз, яшьлек бит ул, яшьлек өлгерер. Таң атканчы тирәк төбен саклар, таң белән эшкә йөгерер. Видеоязманы карап үткәнегез өчен рәхмәт. Әгәр дә ул сезгә ошаса, бармакны өскә күтәрегез һәм каналга язылыгыз.